Әтрәш дигән данлы бер авыл бар. Татарстан дигән төбәктә. Шул авылга мөхәббәтем саклыйм, сабый чактан бирле йөрәктә. Һәр урамы миңа таныш аның, һәр сукмагы инде үтелгән. Йырак юллар дәшеп торсалар да, китмәүмә бер дә үкенмәм. Миңа рәхәт монда яшәүләре, монда минем туган туфрагым, монда минем әти, әнием һәм туганнарым, якын дусларым. Ә табигать шундый матур монда, саф чишмәләр ага челтерәп, салкын чишмә суы эчә торган авыллар бит хәзер бик сирәк. Тау башында үсә ак каеннар, су буена таллар тезелгән. Туган ягым бөтен гомремә айырмасын мине үзеннән. Үз йортыңа килеп кергән кебек, һәрбер йортка килеп керәсең. Кешеләрдә дуслык һәм туганлык борынгыдан калган күрәсең. Бар күңелем белән мин яратам бер почмагын тәтеш ягының. Ничек инде аны яратмаска, ул бит минем туган авылым.